Әлбәттә, инде көн сайын йөзләгән кеше утырып ашар өчен өстәл урындыклар куярга мәчетләрдә зур заллар гына түгел, аш-су әзерләр өчен кухнясы, савыт-сабасында бар кешегә җитәрлек итеп булдырырга кирәк. Билгеле, инде мондый җәмәгать туклануы урыннары оештырганда беренче чиратта санитар нормаларда сакланырга тиеш. Аеруча бүгенге вәзгыятьтә. Чөнки мәчетләрдә ифтар ашлары көн сайын узып тора. Кемдә бер бизнесмен, бер кешелек, бер семья инде бер көнне утыра. Шулай итеп, инде безнең поварларыбыз үзебезнеке, кухонный работниклар үзенеке, инде кемнәр уздыра, алар акчаларын китереп түлиләр, калганын инде кунаклар килгән эшкә өстәл әзер булып тора. Шәһәрнең Зия аръягы районындагы мәхәлләдә эшмәкәрләр ифтарга өлкәдә эшләүче татар милли оешма җитәкчеләрен, мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләрен, газета, телевидение журналистларын чакырган иде. Мәчет имамы халыкка ураза тоту тәртибе, Рамазан аенда биреләсе садакалар турында тәсвилләп сөйләде. Среднее сословие 100 рублей, есть едерсом фиде садака. Без күп милләтле илдә яшибез. Янәшәбездә генә дистәләгән милләт һәм дин вәкиле гомер итә. Шул шартларда безгә һәрберебезгә дә үз милләтебезнең гореф-гадәтләрен саклап, күршеләрнекен хөрмәт итеп, аралашып яшәргә кирәк. Рамазан ае уңайыннан Рус православие чиркәвенең шәһәр рестораннарының берсендә Ульяновск диния нәзарәтләре, өлкәдәге татар милли оешма җитәкчеләре һәм имамнар өчен ифтар аш мәҗлесе уздыруны да күп милләтле илдәге матур бер күренеш буларак кабул итәргә кирәктер. Өстәл артында өлкә мөфтие Илдар хәзрәт Сафиуллин авыз ачарга вакыт җиткәнче кунакларны Рамазан аеның мәгънәсе, ураза тоту кагыйдәләре белән таныштырды. Аларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Бабайларыбыз да шулай күрешкәннәр, бергәләшеп яшәгәннәр, безнең бабайларны белгәннәр, кәгенә барсалар да сорыйлар, ничек бу бабай дип. Әйтем, бүген көнгә без дә шулай, безнең хәзрәтләр безгә хат алып бардылар шулай ук. Без дә шул ук тәртип белән бүген көнгә катнашабыз барысы белән. Бөтен милләт, бөтен диннең кешеләре белән күрешәбез бергәләшеп. Татар кеше шул вазифасы инде. Өлкәнең иң зур һәм мәртәбәле ифтары быел да шәһәрнең Волга спорт арена сараенда узды. Үткән еллардан да 1500-2000 мөселман дин кардәшебез катнашкан булса, быел аның саны 4000-гә җитте. Бу көнне бер өстәл артына тирәк күрше төбәкләрдән йөзләгән кунак һәм өлкәдә эшләүче дистәдән артык милли оешма җитәкчеләре чакырылы иде. Ел сайын мондай ифтарларга килүе һәм инде ел дәверендә башка чараларда да катнашуыбызга ул безгә чынлап та бик зур бәхет. Татарларның зур аш мәҗлесендә өлкәнең элеккеге губернаторы, татарларның якын дусты Сергей Морозов һәм яңа сайланачагы Алексей Русских та катнашты. Өченче тапкыр узучы өлкә ифтары турында без тулырак киләсе атнада татарлар тапшыруында сөйләрбез.